Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Ковидтан вакцина ясату буенча белешмәнең бердәм форматлары расланды. Скорее всего, придется будет расширить пункты выдачи этих медицинских отводов. Моңа кадәр алынган белешмәләр гамәлдә каламы? Яңалары буенча QR-кодны ничек аласы? Гөлнас Сайфетдинова шул хакта. Чүплеккә салынган акча. Мы счета получили по нормативу, хотя мусор вывозился по факту или не вывозился. Монополиягә каршы көрәш федераль хезмәте төбәк операторы эшчәнлегендә нинди закон бозу очраклары ачыклый? Бу хакта Рания Абдрахманова. Татарстан дәүләт архивы яңа бинага күчә. Пожар ягыннан карыйсыңмы, вентиляция ягыннан карыйсыңмы, температура режимыннан карыйсыңмы, бөтен таләпләргә дә җавап бирә. Тарихи документлар кайда сакланачак һәм анда нинди яңа мөмкинлекләр булачак? Бу хакта Илгиз Шәкуров. Ашыгыч хәбәр бүген Казанның 7-нче шәһәр хастаханәсенең токсикология бүлегенә 12 егет кызны салалар. Аларның барысында да бер үк төрле симптомнар булуы ачыклана. Нәтиҗәдә бу яшьләрнең кичә бергә туган көн бәйрәм иткәнлеге ачыклана. Алар кулдан сатып алынган аракы эчкән ди тикшерүчеләр. Аның составында метил спирты була. Ул кеше организмын бик нык зарарлый торган матдә. 3 кешенең хәле бик авыр ди табиблар. Тулырак Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Ашыгыч җирдә машиналары Казанның 7-нче хастаханәсенә бүген көн дәвамында бер атлы 12 кешене алып килә. Иң беренче пациент кыз иртәнге 6 долларга 20 минутта авыр хәлдә килеп беләгә. Аны шунда ук реанимация бүлегенә салалар. Хәле җиңеләйми. Аннан соң китерелгән яшьләрдә шундый ук авыру билгеләре күзәтелә. Жалобы на сильную боль в животе. Алар бик каты эш авыртудан, кысасы килүдән, күзләре начар күрә башлаудан зарлана. Барысына да бер диагноз куелды: метил спирты белән агулану. Аларның каннарында метанол булуы ачыкланды. Барысы да кичә бер бәйрәмдә булган 5 литрлы пластик баллондагы кулдан сатып алынган арак эчкәннәр. Бүген бөтенесе дә үзләрен начар хис итә башлый. Они начали чувствовать уже все симптомы отравления метиловым спиртом. Агуланучылар барысы да бер туган көндә бәйрәм иткән. Алар 20-22 яшьлек егет кызлар, 19 кеше булалар. 12се бүген хастаханәгә эләккән. Өчесенең хәле шактый авыр ди табиблар. 12 яшь кеше арасыннан 10сының Башкортстаннан булуы билгеле. Һәр кемгә хастаханәдә барлык төр медицина ярдәме күрсәтелә. Хәле авыр булганнарга гемодиализ ясыйлар. Әлегә бернинди фараз да бирә алмыйлар. Первые 72 часа от момента поступления. Хастаханәгә эләккәч 72 сәгать дәвамында ул шактый катлаулы вакыт дип санала. Без аларның гомерләре өчен көрәшәбез. Татарстанның тикшерү комитеты бу эш буенча җинаять эше кузгатты. По данному факту Следственным органам Следственного комитета Российской Федерации. Тикшерү комитетында тиешле таләпләргә туры килмәгән, кеше сәламәтлегенә куркыныч янаган товар сату матдәсе буенча җинаять эше ачылды. Якынча мәгълүматларга караганда, агуланучылар әлеге билгеле булмаган кешедән исерткеч эчемлек сатып ала. Бу хәлнең барлык нечкәлекләрен тикшерү комитеты ачыкларга тиеш. Эшне Татарстан прокуратурасы да тикшерә башлады. Алар бу очракны аерым контрольгә алды. Татарстан прокуратурасы яшьләрнең агулану турындагы мәгълүматны тикшерә. Күзәтчелек чаралары үткәрү Казан прокуратурасына йөкләнде. Закон бозу очрагы ачыкланса, тиешле чаралар күреләчәк. Октябрь башында моңа охшаш хәл Оренбург өлкәсендә булган иде. Ул чакта 65 кешенең 35-е вафат булды. Россия күләмендә быел метил спирты белән 874 агулану очрагы теркәлгән, 774 кеше үлгән. Мондый очраклар арта дип белдерә Роспотребнадзор белгечләре. Фәйрүзә Мәҗитова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы ковидтан вакцина ясату буенча белешмә һәм сертификатның бердәм кәгазьләрен раслады. Бу документ прививка кадаткан коронавирус белән авырган яки вакцина ясатырга ярамаган кешеләргә биреләчәк. Ул кәгазь килештә гамәлдәме яки аңа QR-код аласымы? Моңа кадәр бирелгәннәре гамәлдә калырмы? Бу хакта Гөлнас Сайфетдинова. На период обследования выдается медотвод на 1 месяц. Бу Казанның 20-нче сырхауханәсе шәһәрдәге иң зур медицина оешмаларының берсе. 80 меңнән артык кеше беркетелгән. Мин куркам ясатырга вакцина, чөнки минем бар аллергический реакциялар. Менә врачтан белешергә килдем, ярый микән миңа ясарга, юк микән дип. Соңгы арада прививка ясарга ярамау турында махсус медицина белешмәсе алырга килүчеләр арткан. Көненә 10-15 кеше мөрәҗәгать итә. Справкаларны бирәбез. ОРВИ белән авыручыларга, метадвод 2 атна йөкле хатын-кызларга 20 атнага кадәр, аутоиммунный заболевание булган кешеләргә һәм яман шиш белән авыручы кешеләргә дәваланган вакытта. Белешмәнең моңарча төрле авырулар өчен бер төрле үрнәге юк иде. Төрле оешмада үзенчә форматта язып бирде. Исем, фамилиясын язабыз, ни өчен бирелгән, диагнозын һәм күпмегә бирелгән. Менә миңа врач бирде справка, пока минем лечением үтә.
Менә шул вакытка бу справканы ул миңа бирде. Альбина Горбунова ковидка каршы вакцина ясатмаган, дәвалана. Шуңа аңа әлегә ярамый. Шул справка белән мин эшкә килдем. Хәзер исә һәркемдә бер төрле белешмә булачак. Ил буенча барлык сәламәтлек саклау оешмалары өчен сертификатның бердәм кәгазь формасы расланды. Ул вакцина ясатканнарга, авырганнарга яки сәламәтлеге буенча прививка ясата алмаучыларга бирелә. Выдается документ как в бумажном варианте. Медицина документы кәгазь яки электрон форматта бирелә, аның QR-коды да булачак. QR-код дәүләт хезмәтләре порталында күренергә тиеш. Әмма бу Россия сәламәтлек саклау министрлыгы карары буенча һәм ул 1 февральдән гамәлгә керә. Татарстанда мондый QR-кодлар һәм белешмәләр 22 ноябрьдән үк кулланышка керәчәк. Димәк, февральгә кадәр федераль порталга республика документын кертеп булмаячак. Татарстанда инде 22 ноябрьдән транспортта QR-кодлар белән генә йөреп була. Шуңа күрә белешмә янына код та кирәк. Конкретный порядок выдачи. Медицина белешмәләрен бирү тәртибе хәзер карала. Якын арада ул хәбәр ителәчәк. Мондый төр документларны бирү пунктларын арттырасы, бу эшне гадиләштерәсе булыр мөгаен. Медицина белешмәсе булганнарга әлегә QR-код сорап сырхауханәгә барырга кирәкми, алар ничек биреләчәк, якын көннәрдә Сәламәтлек саклау министрлыгы хәбәр итәчәк. Гөлназ Сәйфетдинова, Алмаз Зияддинов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда соңгы тәүлектә тагын 7 кешенең ковидтан үлүе билгеле булды. Аның иң яше 43 яшьлек хатын-кыз, республикада 267 кеше ковид йоктырган, 70-ен хастаханәгә салганнар. Авыручыларның күбесе Казан белән Чаллыда. Россия күләмендә 37 меңгә якын кешегә коронавирус диагнозы куелган, 1240 кеше үлгән. Россия күләмендә күмәк иммунитет 49%-ны тәшкил итә. Республикада соңгы тәүлектә 15 мең кеше ковидтан вакцина ясаткан. Ноябрь башыннан Казанда җәмәгать транспортында 6 меңгә якын пассажирның битлек режимын бозуы ачыкланган. Бу хакта шәһәр башкарма комитетыннан хәбәр иттеләр. 22 ноябрьдән автобус, трамвай, троллейбус һәм метродан файдаланучыларның битлектән тыш QR-коды да булырга тиеш. Югыйсә транспортта йөреп булмый. Пассажирлар ташучы кайбер оешмалар хәзер эшне ничек оештыру турында уйлый. Метрода мәсәлән QR-код тикшерүче контролерлар барлыкка киләчәк. Бу максаттан Метроэлектротранс хезмәткәрләр эзли. Шүп ос чыгарылган, акчасын тулысынча түләргә туры килгән. Монополиягә каршы көрәш федераль хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе калдыкларны җыючы төбәк оператор эшчәнлегендә хокук бозу очракларын ачыклаган. ПЖКХ оешмасы узган ел локдаун вакытында да эшмәкәрләргә счет җибәргән. Ә чынлыкта чикләүләр сәбәпле кайбер оешмалар эшләмәгән була. Төбәк операторы квитанциядәге сумманы яңадан исәпләүдән баш тартты диләр. Эшмәкәрләр судка мөрәҗәгать итеп, инде 2 мәхкәмәдә җиңгән. Алар акчаларын кайтара алырмы? Рания Абдрахманова тулырак. Где-то около 500-700 тысяч рублей. Пандемия башланганнан соң эшләмәгән 2 айда Казанның 16 кунакханәсе шүпчар өчен шул кадәр суммага артык түләдек дип саный. 2020 елның апрель-май айларында бизнеслары туктап тора. Кунаклар булмый, димәк калдыкларда юк иде диләр. Не было мусора к вывозу, либо он был просто в минимальных количествах. Бу чорда калдыкларны алып та китмәделәр диярлек. Шүпчар түгү машинасы килгән очракта да калдыклар бик аз иде. Шулай да түләү квитанцияләрен гадәттәгечә җибәрделәр, ягъни шүбе булмаса да түләве шул ук. По факту или не вывозился. Ут-сугаз квитанцияләре белән хәл шулай ук була. Эшмәкәрләр ресурс оешмаларына акчаны яңадан санау тәкъдиме белән мөрәҗәгать итә. ПЖКХдан кала барысы да ризалаша. Алар без норматив буенча эшлибез дип җавап бирде диләр. Бактың исә санитар таләпләр буенча алар температура 5 градустан югары булганда шүпчарны көн сайын, түбәнрәк икән эш көнгә бер чыгарырга тиеш. В один голос все заявители, которые здесь были. Безгә мөрәҗәгать иткән оешмалар бер тавыштан ПЖКХ белән килешү буенча эшлибез дип күрсәтмә бирде. Ягъни шүп җыю техникасы аларга көн сайын түгел, һәм мисал өчен атнага бер генә тапкыр килгән. Димәк, алар барыбер норматив буенча түгел, ә җыелган калдыкларга карап эшләгән булып чыга. Үзләре норматив буенча эшлибез дисәләр дә, ягъни хезмәтне факт буенча гына башкаралар, ә түләүләрне норматив буенча язганнар. А в части реальной работы он работает по факту. Бу көндәшлек турында федераль законның 10-нчы маддәсен бозу диләр Уфаста. Моны инде 2 суд раслаган. Әлеге хәлләр буенча без ПЖКХга мөрәҗәгать иттек. Җавап көтәбез. Хәзер ПЖКХ арбитраж суд карарына шикаят белдерергә җыена. Әгәр дә Самара кассация суды карарны үз көчендә калдырса, оешмага 1 миллионга кадәр штраф янарга мөмкин. Эшмәкәрләр исә нәтиҗәдә аларның квитанцияләрен яңадан исәпләрләр дип өметләнә. Шүпчар чыгару өчен түләнә торган сумма ничек исәпләнә? Гади халыкның да, оешмаларның да әлеге нормативларга карата сораулары күп. Чөнки төрле төбәкләрдә ул төрлечә, кайберләрендә уннарча тапкырга аерылырга мөмкин. Хәзерге вакытта республика хөкүмәтендә әлеге нормативларны яңадан карыйлар, саныйлар һәм ел нәтиҗәләре буенча алар үзгәрергә дә мөмкин. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Киләсе елга республика казнасы кытлыгы 11 миллиардтан 24 миллиард сумга кадәр арта. Моңа беренче укылышта кабул ителгән канун проектына кертелгән 532 төзәтмә сәбәп була. Бүген Дәүләт Советының бюджет, салым һәм финанслар комитеты утырышында депутатлар 2022 һәм 2023-2024 елларның планлы чорына республика казнасы проектын карады. Төзәтмәләр нәрсәдән гыйбарәт һәм чыгымнар нигә арткан? Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Срок подачи поправок был установлен до 5 ноября. 5 ноябрьгә кадәр республика бюджеты законы проектына төзәтмәләр кабул ителде. Бүген парламентның бюджет комитеты утырышында аларны аерым карадылар. 500дән артык төзәтмә республиканың министрлар кабинетыннан, КПРФ партиясеннән һәм Дәүләт Советы комитетларыннан керә. Депутат Лилия Мавриндан һәм Махьяновдан бюджет оешмаларының иминлеген тәэмин итү турында төзәтмә алынган иде. Бу тәкъдим чыгымнарга кертелде. Республикада 3 төрле категориядагы белем бирү учреждениеләрен саклау өчен 1 миллиардтан артык акча салынды. Сүз республикада булган барлык белем учреждениеләрен саклау өчен акча бүлү турында бара. Бу мәсьәлә 11 майда булган фаҗигадан соң көн үзәгенә чыкты. Тагын 21 төзәтмәне КПРФ фракциясе керткән була. Бүгенге җыелышта алар үз тәкъдимнәрен кире алды. У меня в руках 3 документа, тоже подписаны. Минем кулымда имзаланган 3 документ. Безнең тәкъдимнәр республика программаларында чагылыш тапкан. Киләсе елга алар өчен төрле чыганаклардан акча каралган. Солнечный микрорайоны һәм Татарстанның 2 районына медицина җиһазы кайтарылачак. Буларны исәптә тотып, без төзәтмәләрне алабыз. И мы поправки снимаем. Татарстан хөкүмәте канун проектына 498 төзәтмә керткән. Алар асылда федераль бюджеттан кергән субсидияләргә бәйле. Аның күләме 55 миллиардка җитә. Нәтиҗәдә 2022 ел бюджет проектының керем өлеше дә, чыгым өлеше дә үзгәрә. Документның әлеге вариантында бюджет өлкәсендә эшләүче кайбер белгечләргә хезмәт хакын арттыру да каралган. Әйтик, балалар бакчасында эшләүче кеше тәрбиячеләрнең. Монда инде бик күп депутатларның да һәм башка өлкәдә эшләүчеләрнең дә инде бик күп сораулары, мөрәҗәгатьләре булды. Бу инде бюджет өлкәсендә эшләүчеләрнең хезмәт хакын күтәрү турында. Менә бу акча да каралды. Моның күләме 3,16 миллиард сум күләмендә 22 елда тәшкил итәчәк. Казна кытлыгы моңарчы 11 миллиард дип салынган булса, хәзер 24 миллиард сумга җитте. Бюджет кодексы буенча ул гомуми күләмнең 10%-нан артырга тиеш түгел. Җитмәгән акчалар ел ахырына капланыр дип өметләнә финанс министры. Әгәр дә предприятиеләр менә шулай матур иттереп эшләп килгәндә, безнең инде ире предприятиеләрнең инвест проектлары бар. Бу шул проектлардан кергән акчалар белән без буларны тулаем каплаячакбыз. Казна проектын комитетта хупладылар. 25 ноябрьдә аны парламент сессиясендә караячаклар. Фәйрүзә Мәҗитова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Ярчалының шәһәр маршрутларына бүгеннән өр-яңа Нифас автобуслары чыкты. Алар шәһәр бюджетыннан бүленгән акчага сатып алынган. Бер Нифас 11 миллион сум тора. Чаллы халкы зур, иркен автобусларны күптән көтә. Моңа кадәр аларга кичкенә газельләрдә кысылып йөрергә, аларны да тукталышларда озак көтәргә туры килә иде. Яңа автобуслар физик мөмкинлеге чикле кешеләр өчен дә җиһазландырылган. Салонда өлкәннәр өчен махсус урыннар бар. Автобус 111 кеше сыйдырышлы. Нифаслар бер ай дәвамында тест режимында йөрәячәк. Татарстанның Минзәлә районында самолет һәлакәткә очрап 16 кешенең гомере өзелгәч, Россия Досааф авиациясендә бик күп кимчелекләр ачыклана. Һава судносына күп кеше утырту, очу өчен ялган рөхсәт кәгазьләре ясау. Бу хакта Дәүләт Думасында Россиянең генераль прокуроры Игорь Краснов хәбәр итте. Масштаблы тикшерүләр кайчан башланыр? Реальное время интернет газетасында укыгыз. Татарстанның дәүләт архивы яңа бинага күчә, хәзер тарихи документлар Лоиш районының Столбище авылында сакланачак. Бу көннәрдә 6 миллион берәмлек тарихи документны шунда күчерү белән шөгыльләнәләр. Уку заллары исә яңа бинада да, Казанның үзендә дә булачак. Нәтиҗәдә яңа мөмкинлекләр ачыла диләр. Теманы Илгиз Шакуров дәвам итә. Хранилище у нас заполнены на 120, на 150%. Моңа кадәр Татарстан дәүләт архивы 5 төрле бинада урнашкан иде. Алар хәзер 150%-ка тулы диләр. Шуңа да архивка яңа бина кирәк булуы көн күбек ачык. Хәзер республиканың тарихи документлары Лоеш районының Столбище авылында сакланачак. Яңа бинаның гомуми мәйданы 24 мең квадрат метрга якын. Пожар ягыннан карыйсыңмы, вентиляция ягыннан карыйсыңмы, температура режимыннан карыйсыңмы, бөтен таләпләргә дә җавап бирә. 6 этажлы бина, 2 этажында администрация ягы бар, анда бөтен мөмкинчелекләр дә каралган. Бер ай эчендә яңа бинага 6 миллионга якын берәмлек документны күчерергә җыеналар. 324 мең тартманы көн саен 4 фура ташыячак. 80-гә якын эшче җәлеп ителгән. Себер трактындагы һәм Кремль урамындагы биналар тулысынча күченәчәк. 8 март урамындагы архив Казан башкарма комитетына бирелә, әмма биредә уку залы элеккечә эшләячәк. Татарстан дәүләт архивының Декабристлар урамы 4-нче йортта урнашкан
урнашкан биналарына килгәндә исә беренче корпус биредә апрель аена кадәр эшләячәк һәм соңыннан соң гына столбищага күчәчәк. Инде икенче корпус монда кала, биредә җирле үзидарә органнарыннан документларны кабул итәчәкләр. Изначальная работа — это работа в архивах. Һәр фәнни хезмәтнең нигезендә архивларда эшләү тора, ди тарих фәннәре докторы Әлфия Галләмова. Дистәләгән фәнни эш авторы архивта күп вакытын уздыра. Аның фикеренчә, бинаның шәһәр читендә урнашуы җайсыз булачак. Нужно будет специальное время выбирать для того, чтобы туда выбраться. Анда барып җитү өчен өстәмә вакыт кирәк булачак. Архивны столбищага күчерү тарихи документлар белән кызыксынган кешеләргә дә, галимнәр өчен дә күп уңайсызлыклар тудыра. Вся их профессиональная деятельность должна проходить в архиве. Архив эше буенча дәүләт комитеты рәисе архивка килеп йөрү мәҗбүри түгел ди. Кирәкле документларга Казандагы уку залларында заказ бирергә мөмкин һәм аны бушка тәкъдим итәчәкләр. Бары тик архив сайты аша заказ биргәндә генә түлисе була. Бәясе документның тарихи яктан никадәр кыйммәтле булуына карап билгеләнә. Аны суммасы бик зур түгел. Акча түләмәсәләр, миллионлап просто bütün информацияны скачивать итеп утыручылар бик күп. Архив хезмәткәрләрен исә эшкә 2 автобус йөртәчәк. Коллектив яңа бинага яңа максатлар белән керә. Ул цифрлаштыру документларны һәм инде теге кыягазны ташу димәк инде аны чыгару һәм инде кеше кулына тоттырудан гомумән китү. Дәүләт архивының эше белән якыннанрак танышырга теләүчеләр өчен яңа елдан соң экскурсияләр оештырылачак. Илгиз Шәкүров, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда 1941 елда Мәскәү өчен барган бәрелешләрдә каһарманлык күрсәткән 28 панфиловчыны искә алдылар. 80 ел элек Иван Панфилов җитәкчелегендәге 1075-нче укчы полкының 4-нче рота һәм 2-нче батальон солдатлары немец танкларына каршы тора. Бүген Казанның җиңү паркында Форпост һәм Курск патриот оешмалары әгъзалары, хәрби клуб вәкилләре, яшь истабарлар мәңгелек ут янына җыелып чәчәк салды. Мактаулы каравылда Бөек Ватан сугышы елларыннан калган хәрби шинель һәм заманча солдат формасын кигән яшь егетләр торды. Чарасын оештыручылар моны буыннар бәйләнешен күрсәтү максатыннан эшләгән. Одно дело, когда рассказываешь о каких-либо событиях на парах, уроках истории. Тарихи вакыйгалар турында мәктәптә, дәресләрдә сөйләү бер нәрсә, ә менә мондый чаралар оештыру бөтенләй икенче. Ул тарихыбызны башка яктан ача, аны ничектер тулырак аңлый башлыйсың. 1941 елның 16 ноябрендә Иван Панфилов җитәкләгән дивизия немец гаскәрләренә каршы чыга. 4 сәгать барган бәрелештә панфиловчылар дошманны торак пунктка кертми тора, дистәләгән танкны юкка чыгара. Солдатларның күбесе батырларча һәлак була. Дошманны берничә сәгатькә тоткарлау Кызыл армиягә яңа һөҗүмгә әзерләнү мөмкинлеге бирә. Любой уважающий себя гражданин должен гордиться историей своего отечества. Һәркем үз ватанының тарихын белергә һәм аның белән горурланырга тиеш. Мәгълүматны социаль челтәрләрдән түгел, тарихи кыйммәткә ия документлардан алырга кирәк. Үзен ихтирам иткән һәркем ватанын әти-әнисен яраткан кебек яратачак. Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен саклау һәм үстерү өчен республиканың 200 мәктәбе һәм балалар бакчасы грантка ия булды. Укытучылар һәм тәрбиячеләр үз проектларын булдырып, балаларда мәдәният, гореф-гадәтләргә мәхәббәт тәрбиялиләр, курчаклар ясыйлар, спектакльләр куялар һәм махсус дәресләр үткәрәләр. Конкурс Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе һәм мәгариф министрлыгы белән берлектә үткәрелә. Түбән Кама районында жюрины нинди проект белән шаккаттырганнар, Альбина Вәлиева күреп кайтты. Сабыйлар уен аша татар телендә оралашырга өйрәнә, үзенчәлекле уенчыкларны тәрбиячеләр үзләре ясаган. Пионер балалар, милли курчаклар, сыерны көтүгә озатучы әби, үзеңне авылга кайткандай хис итәсең. Кул эшләренең авторы Гөлкәй Вилданова. Иң беренче булып мин менә шушы үземнең әбиемне ясадым. Ул минем әбием яртылаш сукыр иде, ләкин ул һәр вакыт нәрсәдер кулына алып, кул эшләре эшләп утырадыр я. Бәлки минем кул осталыгым да шушы әбидән күчкәндер дип беләм. Безнең балалар бакчасында татар ие дигән музей эшләп килә. Музеебызда безнең самовар, керосин лампасы, чүәкләр, сундук, каз да бар. Без аларны үзебезнең кулларыбыз белән ясадык. Биредә сабыйлар татар халкының тарихы, йолалары һәм гореф-гадәтләре белән таныша ала. Әкиятләрдән өзекләр дә туган телдә куела. Мәдәнияткә хөрмәт шуннан башлана, ди тәрбиячеләр. Коллективның тырышлыгын республика күләмендә дә таныйлар. Милли проектлары ярты миллион сумлык грант тота. Әлеге чараларга интерактив комплекс кебек методик кулланма сатып алачаклар. Кулдан эшләнгән курчаклар ныграк кышый. Аларга кирип китеп, ничектер карап, үзләштереп, алар белән бергә яшәгән кебек. Чөнки кибеттән сатып алган курчаклар, аларга инде ничектер икенче планга калып бара. Ә менә бу
Кул белән эшләнгән курчакларга алар инде чиктер башка аша карыйлар. Конкурс туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында оештырыла. 500 мең сум күләмендәге акчалата ярдәмгә Татарстаннан барлыгы 100 мәктәп белән 100 балалар бакчасы ия була. Мактаулылар исемлегендә тәрбия эшен рус, татар, чуаш, удмурт һәм башка телләрдә алып баручы коллективлар. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. 18 ноябрьдән режиссер Илдар Яхфәровның «Исәнмесез» фильмы прокатка чыга. Аны республиканың 27 районындагы 86 кино үзәгендә күрсәтәчәкләр. Быел «Исәнмесез» фильмы Казан халыкара мөселман киносы фестивалендә Татарстан президентының кино сәнгатендә гуманизм өчен номинациясендә һәм тамашачы мәхәббәте бүләкләрен алды. Әсәр татар гаиләсе тормышы турында. Туганнарның берсенә куркыныч диагноз куелгач, гаилә көнкүреше нык үзгәрә. Шактый каршылыклы фикерләр калдырган фильмны татар киносы түгел диючеләр дә булды. Режиссер Илдар Яхфәров һәм сценарий авторы Мансур Гыйләҗев сүзләренчә, бу фильм киресенчә татар милләтенең бүгенгесен чагылдыручы кино. Без үзебезне артык ниндидер артык соф, артык чиста, артык менә конфликтсыз яши торган милләт итеп көтәбез бугай. Аннары әйтәләр, нишләп татар фильмнары шулай бернинди кызык түгел? Нәрсә анда? Чөнки анда характерлар, каршылыклы характерлар юк. Нашему зрителю надо просто научиться ходить в кино. Безнең тамашачыга кинога йөрергә өйрәнергә кирәк. Фильмнар чыгып тора бит, тамашачы фикере җитмәй. Әгәр дә карамасалар, бу өлкә бетәчәк. Җипләр белән үрелгән дөнья Казанның Заманча сәнгать галереясендә танылган төрек рәссамы Әхмәт Яшелнең шәхси күргәзмәсе ачылды. Ул монда 34 эшен тәкъдим итә. Бу авазлар һәм эзләр дип исемләнгән күргәзмә циклы ди рәссам. Әлеге эшләр Нью-Йорк, Париж, Пекин шәһәрләрендә күрсәтелгән. Әхмәт Яшел Төркиянең танылган рәссамы. Ул 1972 елда авырудан соң аяклары йөрми башлагач кулына пумала ала. Картиналарын җипләр һәм баулар бәйләнеше итеп ясый. Алар гади түгел, тормыштагы эзләребез, фикерләребез ди ул. Әхмәт Яшелнең бу күргәзмәсе Россиядә беренче тапкыр гына үтә. Аны Төркиянең Казандагы консуллыгы оештырырга ярдәм иткән. Эшләр белән киләсе елның гыйнварына кадәр танышырга мөмкин. Казан kültürüyle, sanatıyla Казан мәдәниятлы һәм сәнгатьле шәһәр. Шуңа үзебезнең сәнгать өлкәсендәге шушы байлыгыбыз белән сезне дә таныштырырга булдык. Әхмәт Яшелнең күргәзмәсе моннан 3 ел элек уздырылырга тиеш иде, ләкин пандемия сәбәпле ул кичектерелде. Татарстанда һәм Россиядә минем бик күп таныш рәссамнарым яши. Мин очрашуны уздырыр алдыннан Бакый Урманче иҗаты белән таныштым. Аның татар шагыйре Габдулла Тукай иҗатына багышланган картиналарын күрдем. Шулай ук опера театрында Аида операсын карадым. Булар мине яңа картиналар иҗат итәргә канатландырды. Мин сездән бик якты хисләр белән кайтып китәм. Бүген Казанда Ичке эшләр органнары ветераннары арасында ил күләмендәге волейбол ярышлары башланды. Ул генерал-лейтенант Салих Япеев истәлегенә багышланган. Ул үзе дә чирек гасырдан артык Динамо җәмгыятен җитәкләгән һәм волейболны яраткан. Ветераннар арасында бу турнир 16 ел рәттән оештырыла. Татарстан, Башкортстан, Удмуртия, Самара, Калуга, Киров һәм Ульяновск өлкәләреннән килгән 10 команда ярыша. Уеннар Казанда һәм Тынычлык бистәсендәге Динамо спорт комплексларында бара. Яшел Үзән һәм Яршалы командалары һәм республика җыелмасы Татарстан данын яклап чыгыш ясый. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән мин булыйк. Аякларда варикоз бармы, сызлыймы, йөрергә авырмы? Артмед флебология үзәге лазер ярдәме белән операциясыз, авыртусыз һәм яра эзе калдырмыйча заманча дәвалау усулын тәкъдим итә. Бу куркынычсыз, тиз һәм яхшы нәтиҗәле усул. Артмед җиңел адымнар белән алга. Хирургическое лечение в стационаре «Здоровье семьи». Высококвалифицированные хирурги. Современные операционные, комфортные палаты. Казань, 2-я юго-западная, 35. Медицинский центр «Фармте» приглашает пройти компьютерную томографию легких на новейшем аппарате. Без очереди, всего за 2800 рублей. Во всех аптеках «Фармленд» грандиозные скидки. Только 19 и 20 ноября 15% на лекарства, 20% на все БАДы, активную косметику, медтехнику, ортопедию и многое другое. Кэшбэк-бонусы принимаются. Цены на farmland.ru с учетом скидок. Запомните, 19 и 20 ноября аптеки «Фармленд». Сенсация! В Казанском цирке с 29 октября и все каникулы цирковая программа «Звезды манежа». Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки.
Камал театры музыка һәм театр проектын тәкъдим итә. Һәм 1 декабрьдә Рөстәм Яхин иҗатына багышланган спектакль-концертка чакыра. Концертта театр артистлары катнаша. Махсус кунак Зөлфәт Фәхразиев, дирижер Данияр Соколов, режиссер Айдар Жаббаров, 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Җөмһүриятебездә циклон хөкем сөрә. Температуралар күтәрелә, явым-төшемнәр көтелә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә алмашынучан болытлы, кар явачак, 2 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада болытлы көн, кар көтелә, 0 градус тирәсе. Төньякта Актаныш Агржи Менделеевскида урыны белән кар, 2 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы, явым-төшемнәр, температура 0 градус тирәсе. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәледә кар явачак, 1 градус салкын. Чиста Нурлат Мамадыш Ширмешәндә болытлы, шулай кар явачак, 0 градус. Төнлә республикабызда 0 градуска кадәр суыта. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Урмәвек яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә. Яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Без иң яхшы табибларны чит илләрдән эзләргә күнеккән, әмма лаеклы дәвалануны Россиядә дә алырга мөмкин. Доктор Ост медицина үзәгенә умыртка баганасы һәм буыннарның иң авыр очраклары белән мөрәҗәгать итәләр. 70 меңнән артык пациентны без операция ясаудан һәм протез куюдан коткарып калдык. Тулы тормышка авыртуларсыз әйләнеп кайтуның ысулы бик гади. Доктор Ост медицина үзәгенә рәхим итегез. Доктор Оз федераль шелтәрдің медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, кар явачак, көндез 0-2 градус салкын, җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Республикабызда яшәүчеләрнең артык чыгымнар тотмыйча гына сәламәтлекләрен кайгырту мөмкинлеге бар. 1 ноябрьдән 30-на кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека от склада даруханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. Вот это выгодно! Вы только посмотрите! Глазные капли Тауфон 10 мл 103 рубля. Пенталгин 24 таблетки 169 рублей. Бережная аптека, аптека от склада и аптека Икона. Вот где выгодно.